Хәзер игътибарыгызга актуаль әңгәмә сәхифәсен тәкъдим итәбез. Студия безнең кунагы Татарстанның халык язучысы, Дәүләт Советы депутаты Ркаил Зәйдулла. Әңгәмәне журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Hayırlı gün Rkail Efendi. Hayırlı gün. Jurnalistlarının yana bilgilengen yetekçilerine köpündür vakıttan soň nindi netijeler çağırdığınızı bilen tanan gayetleri var. Bu şırakta Prezident'in hayır fatihasını algan, özünüzün de deputatlık dereceniz bulgandan soň yana yetekçi olarak nindi açışlar yasadınız bu işinizde? Yazıçılar Birliği'nin gayeti işma tügüldürsün etkende. Min bulay yetekçi orunlarda işlegen bulmadı. Lakin Yazıçılar Birliği'nin işçenligi bilen men her vakit tanış buldum. Çünkü yaştan indi yaza başlap, şunda şol muhitde Şol kazanda kaynagan, şol muhitde üstem. Elbette yetekçilik etüğünde jеңилиш түгүлдүр сен айтканда мен аны алай булар деп да ойламаган едим, lakin жетекчилик этүү бүт кишилер менен иштебейт. Десең айтканда мен депутатлыкка күнүгө барам, 2 жыл болду. Булай кескине ол бит инде мене халык белән хакимияттин арадашчысы. Бу Yazıçılar Бирлиги жетекчиси шул функцияны башкара экен. Чөнки yazıçылар кирәк, әдәби процесс, һәркемнең үз гызыры бар, аны үтәргә кирәк. Үтәргә тырышасың инде, барысы да үтәрә бетмәсә дә. Шундай аның теге хуҗалык эшләреннән соң, алар турында сөйләп тормыйм, ул бик теге һәркем өчен кызык түгел, анда киндәлек эшләре бер хәләл аның менә ремонт ясыйсы бар, транспортлар проблемасы. Ансын аның үтә торган әйбер. Менә иҗади эшләргә килгәндә инде мин инде үземнең инде әле казаныш дип әйтеп булмый, ләкин минем инициатива менә әдәби тәрҗемә мәркәзе үзәге оештыру. Аңа инде президент фатихасын бирде. Безнең төп бурыч, төп вазифа булачак инде менә бу татар әсәрләрен, бигрәк тә менә замандаш язучыларның мин уйлап торам, күбрәк менә 90-нчы еллардан башлап. Чөнки ул вакытта, әле Совет вакытында тәрҗемә эшләү системасы салынган иде, аннан соң инде ул изелде. Шушыны бүтән телләргә тәрҗемә итү безнең теге әйбәт әсәрләрне, рус теленә түгел, хыяллар бар инде Европа телләренә дә, төрки телләргә тугандаш төрки телләргә. Бу эш азмы күпме бара. Мәсәлән, Роза Туфетулованың Гөлсем романы төрк телендә чыкты. Хәзер чыгарга әзерләнгән Тәүфик Әйдинең юл язмалары. Аннары әле менә күптән түгел генә кичә Ринат Мөхәммәдиев күрсәтте аның Сират күпер романы яңадан чыккан басылып. Инде 50-нчы басмасы Төркиядә. Төрек телендә шулай ук менә безнең 30 исән-сау язучының иде кызганычка күрә менә Гафар вафат булды инде шулар арасында. Хикәясе чыга, 30 хикәя, 30 язучының антология, татар хикәяләре антологиясы, Фатих Котлы тәрҗемәсе, исемлеген бергә без аның төзегәндә. Аннан соң француз телендә чыкты менә шулай татар хикәясе антологиясе дигән байында. Монда 6 гына автор, аны Ленар Шейх әзерләде. Алар үзләре чыккан француз ягыннан сезнең татар әсәрләрен тәрҗемә итәсе килә дип. Ул шулай ук безнең теге уртак казанга бирелеш инде. Һәм менә әгәр дә инде тәрҗемә үзәге эшләп китсә, без бу эшне инде системага салып, Алла бирсә, тәрҗемәчеләр табып, моның өчен әлбәттә акча кирәк. Акча турында сөйләсем килми, монда инде теге грантлар системасы бар. Бәлки теге әдәбиятны яратучы иганәчеләр булыр. Шуңа күрә хәрәкәттә бәрәкәт. Иштүбез әле тәрҗемәчеләр, яшь тәрҗемәчеләрне укырга да җибәргәнсез икән. Җибәргә җыенабыз әдәбият институтына 6 кеше булачак, Алла бирсә 4 кыз, 2 егет. Менә аларны инде мин укый башлагач ук теге эшкә җиңмәкче булам. Шуннан да ул теге аз гына вакыт эчендә Ескин манда 3 ай эчендә генә 18 пункттан торган ялгышмасын сезнең программагызда 18 пункттан торган гамәлләр, эшләр күрсәтелгән иде. Аларны алай гына теге бер омтылышта гына эшләп була торган эшләр түгелдер инде. Үзегез әйтмеш аңа вакыт кирәк, аңа көч кирәк, аңа мөһим акча кирәк. Акча бөтен кешегә дә кирәк. 18 пункттан торган программа ул бит менә шушы Ескин эчендә эшләнә дигән сүзтә ул бит шушы 4 елга
исәпләп 4 елны күз алдына китереп төзелгән программа иде. Һәм шушы вакытка кадәр җыелып килгән проблемалар дип тә карарга кирәк аларны, әйме? Аны бит инде күбесен без дәвамын әйтәбез. Ул бит миңа кадәр дә менә Данил Салихов рәис вакытында аңарчы да ул инде мәсәлән теге әдәби кичәләр үткәрү, язучыларның юбилейларын оештыру, шулай ук әдәбиятны популярлаштыру бит. Алар барысы да кирәк, алардан баш тартып булмый. Хәзер әйткән булар кайбер журналистлар эски чәчләргә түгел, яңа чәчләргә кирәк. Ләкин ул дәсен әйткәндә яңалык инде онытылган искилек. Менә бу иске яңа алымнарның берсе шул укучылар белән очрашу форматын әйтәм. Сез соңгы вакытта сезне күрә башладык. Язучылар дип әйтәм инде. Районнарда ничек кабул итәләр? Гомумән очрашуга килүчеләр, җитәкчелек дип әйтәбез инде урыннарда. Онытып бетермәгәннәрме? Юк, ул очрашулар әйтәм бит, ул бит инде миңа кадәр дә ул очрашулар даими булып торды. Язучылар бит алар килгән тора. Аның кайберенә теге bir әйтәсең, йөгереп чыгып китәләр, язмаска гына булсын. Булай бит инде. Кунак булып кайтырга. Язучының төп миссиясе язу. Юк, кунак булу инде хәзер инде андай проблема юк. Андай мохтаҗлык юк бит инде. Ул күрешәсе килә, турыдан туры укучының күзенә карап, үзенең теге шигырьләрен сөйлисе килә. Аннан соң мин депутат булып чыгасам, мәсәлән, Түбән Камада күптән түгел очрашып кайттым. Ниләр заман дигән анда ни ачканнар? Kitapxana İngilizce aralaşu, oku aralaşu niye deyip yurtta deyip yazılgan. Anda bir kışkada şunu deyip eşkirisi siyaşı buldu, edebiyat bölümünde kızıksınalar. Татарстан президенті каршында татар телен саклау һәм үстерү комиссиясы да мәгълүм булганча җәмгыятьне җокымсыраган җәмгыятьне уятып җибәрде шикелле. Конкурслар белән төрле яңа алымнар кертеп, менә мондай формат дип әйтәбез. Менә мондай чаралар телне куллануның мәҗбүриятен тудырырлар микән дәүләтебездә, республикада? Бу бит инде дөресен әйткәндә аптыраганнан сүзем кәҗәкәне. Чөнки иң беренче нәүбәттә милләт исән калсын өчен әдәбияты, мәдәнияты үсен өчен мәктәп кирәк, иң беренче мәктәп. Ләкин кызганычка күрә без мәгариф системасына тыкшына алмыйбыз. Казан тыкшына алмый. Аны Мәскәү шундый контрольдә тотта. Шуңа күрә бу комиссиянең төп максаты шушы мәгариф системасындагы югалткан хәзинәне күпмедер саклап калу дип аңлыйм мин. Мин үзем дә шунда бит нәгъзе. Конкурслар әлбәттә Марат Әхмәтов ул бик милли җанлы, бик чын күңелдән милләт гаме белән яши торган кеше. Шуңа күрә әлбәттә аның ул менә безнең язучылар берлеге ул комиссия белән даими рәвештә янәшә торып эшли. Без менә безнең конгресста шулай ук безнең бит максатыбыз бер. Безнең милләтнең үзенчәлеген югалтмаска, бер бөтен булып саклап калырга бу глобаль заманда, глобализм заманында. Шуңа күрә безнең максатлар бер, ниндидер хыяллар максат белән яшәргә кирәк. Чөнки теге зарланып утырып кына бездән бу инде алай түгел. Кайсы барып чыганы, кайсы барып чыкмый хәрәкәтләнергә кирәк, селкенергә. Амин, шулай булсын. Сез билгеләгән ул пунктлар безнең барыбызның да милләтнең пункты булсын иде. Бергәләп эшләргә.